Безнең ансамбльнең репертуарында иң борынгы бию, ул шулай ук атала да, борынгы бию дип, борынгы кызлар бию дип. Ул биюне безгә 50нче елларда Фәйзи Гаскаров куйды. Менә шул еллардан бирле бу ансамбльдә бу бию яши. Яши, без аны яңартабыз, матур костюмнар тегәбез. Шуңа күрә менә бүген кичкенә генә фрагмент белән бу бию турында сезгә сөйләп китәм. Әлбәттә, бу бию, ничек әйтер идем, ул менә бай бишәләр бию кебек. Алар үзләрен күрсәтәләр, нинди без матур ханымнар, нинди бездә матурлык, нинди бездә сыйфалык. Менә шулай дип үзләрен тотып, үзләрен күрсәтергә тиешләр дип уйлыйбыз. Әлбәттә, Фәйзи абый куйганда да шулай итеп куйган ул биюне. Әлбәттә, безнең репертуарда ул алтын фонд дип атала. Менә шушы биюне фрагменты белән дә әз генә күрсәтәбез сезгә. Кызлар, рәхим итегез. Менә аның тыйнаклыгын сез күреп торасыз. Бик матур гына хәрәкәтләр, ашыкмыйча гына исәнмесез дип исәнләшәләр кызлар. Кулда яулык, әлбәттә ул. Кызларның кулларында ят яулык булырга тиеш. Уларга карап бийләр, сыкланып. Ә инде хәзер үзебезне күрсәтәбез. Менә без шундый матур, тыйнак. Әйе, кызлар. Ә инде хәрәкәтләрне карагыз. Ничек тыйнак кына, ничек шыпырт кына эшлибез ул биюләрне. Әйе. Менә бөтен бию. Әлбәттә, ул композицияда күбрәк, ә без аның хәрәкәтен генә күрсәттек, хәрәкәтен генә күрсәттек. Бу биюдә бик матур костюмнар. Димәк ки, кызларның тыйнаклыгын, кызларның матурлыгын күрсәтергә менә бу бию безнең ансамбльдә бик күп еллар яши. Әлбәттә, безнең ансамбльнең репертуарында калачак та ул. Рәхмәт сезгә, кызлар.